Все задания составлены на основе школьной программы, поэтому каждый из вас может успешно сдать экзамен. БДИ форматындагы сынауны 15 райондашыбыз тапшырды. Алар арасында чыгарылыш сыйныф укучыларының әтиәниләре һәм җәмәгать эшлеклеләре бар иде. Bizning oilamiz uchun bu yil sinov yili, chunki ulkan o'g'limiz 11-sinfda o'qiy. Balama tirek bo'lasım kela, аны инде ничектер ярдәм итәрмен, психологик яктан әзерләрмен, кайсы яктан килергә кирәк, ничек итеп аны инде тынычландырырга кирәк димме инде. Менә шуларны тыйымлар өчен килдем инде. Быел минем улым 8 давайте мәктәпне бетерә. Шуңа күрә аның кичерешләрен, нинди ощущениялар үткәннәрен белер өчен егып биргә булдык без бүген родительләр белән бергә. Өлкәннәр тест формасындагы берничә биремне үтәделәр һәм сочинение яздылар. Сынауны үтәр өчен 1 сәгать вакыт бирелде. Балаларга рус теленнән сынау тапшыру өчен 3 сәгать ярым вакыт бирелә. Бүген без ата-аналар өчен егы үткәрәбез. Ул бөтен Россиядә үтә торган акция. Аны без үткәрәбез. Ата-аналарны егы бердәм дәүләт имтиханын үткәреше белән таныштырыр өчен, аның процедурасы белән таныштырыр өчен. Быел бердәм дәүләт имтиханнарында үзгәрешләр бар. Югары уку йортына керергә теләмәгән укучылар БДИ тапшырмый. 9 сыйныфлар өчен дә имтихан формасы үзгәрә. Югары уку йортына керергә теләге булмаса укучының, ул бердәм дәүләт имтиханы бирмәсә дә була, ул мәктәптә чыгарылыш имтиханы гына яза. 9 класс укучылары 2 предметтан гына имтихан язачаклар, рус теленнән һәм математикадан. Һәм тагын бер предметтан, үзенең теләгән предметыннан мәктәпләрендә контроль эш кенә эшләячәкләр. Контроль эшләр 18 майда башланачак. Бердәм дәүләт имтиханнары лицей базасында үтә. БДИ бирмәүчеләр сынауларны үз мәктәпләрендә тапшыра. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.